Мишәр диләр, башкорт, типтәр, кырым, кем дип кенә җирдә аталмыйм, бөтен дөнья халкын баш идергән, 1000 ел буе горур татар мин. Болгары да, Себер, Нугайы да, Кыпчак та мин дип вакланмыйм, йөрәгендә алтын урда йөрткән, татар атлы горур татар мин. Киң далалар, урман, таулар, сулар, Түрк җирендә булыр ватаным, аналардан килгән туган телем. Идел йортын саклыйм атамның. Хөсетлеләр әйдә кара көйсен, мин аларга ачу сакламыйм. Таркатырга теләүчеләр белсен, 1000 ел буе инде татар мин. Аллаһ безне шулай халык кылган. Кимсенмим дә, ләкин мактанмыйм. Мин Аллаһның язмышыннан риза. Татар угылы, горур татар мин.